Оялмагыз сәхнәдә, матур иттереп кенә күрсәтегез, ничек сез әзерләндегез, бөтенесе әйбәт кенә була. Куркмагыз сценадан. Өченче тапкыр узучы әлеге фестивальне оештыручыларның берсе Гөлназ гала-концерт башланыр алдыннан әнә шулай катнашучыларга соңгы киңәшләрен бирә, сәхнәдә үз-үзеңне тоту кагыйдәләре белән таныштыра. Безнең конкурсыбыз набирает обороты, икенче елга, Алла бирса, он будет уже региональный. Бер 300 бала катнашты. Но бүген безнең в связи с шундый эпидситуация белән безнең 150 бала катнаша. Иҗат бәйгесендә катнашырга Пенза өлкәсенең татарлар күмәкләп яши торган һәр районыннан да коллективлар килгән. Городище районы Урта Әләзән авылы Россиянең иң зур татар авылы. Биредә ике мәктәп. Берсендә 850 бала укыса, икенчесендә 530 бала белем ала. Ике мәктәптә дә уку белән бергә үзешчән сәнгатькә дә зур игътибар бирелә. Бүген алар ике номинациядә чыгыш ясыйлар. Җыябыз без барча фольклорны әбиләрдән, әби-бабайларыбыздан. Мин үзем дә бик яратып уйнар идем мәктәп вакытларымда. Ансамбльдә участвовать итә идем. Ә хәзер инде балаларны оештырдым. Мин генә түгел, анда без эшлибез татар теле укытучысы белән. Чыннан да, Пенза ягы җирле татар фольклорына бай төбәкләрнең берсе. Аларны авыллардан җыеп, зур сәхнәгә чыгаралар, китаплар бастыралар. Актив җәмәгать эшлеклесе Рәшит Алюшев бүген әнә шул эш белән мәшгуль. Каждый областьта инде үзенеке азрак бар какая-то изюминка, да. Без считаем, что бездә Пензаныкы азрак матурырак. Балалар өчен уздырылучы Тургай фестивале Пенза өлкәсендә яңа проектларның берсе. Аңа нигез салучы Дания Рамазанова белдергәнчә, әби-бабаларыбыздан калган шулкадәрле киң катлам рухи байлыкның тамчысын да югалтырга ярамый. Уйлап чыгардым, уздырырга кирәк укучылар арасында фольклорный фестиваль. Исем бирдем анарга, Тургай диеп. Ник дисәң, тургай ул җәйге бик матур кош. Кайсы җырылый, сайрый. И безнең балаларыбыз да тургай сыман матурлар, җырылыйлар, бииләр, театр уйныйлар. Мин горурланып багам галаннарыбызга, ничек алар язалар, бииләр, ерлыйлар. Шандыйлар качан бездә бар, татарлык беркайчан да югалмый, беркайчан татар югалмас, татар булыр, бар, булыр да. Аллага шөкер, алар онытмыйлар ана ата телене, укыйлар школларда, без укытабыз үзебездә автономиядә. Сайлап алу турларында җиңеп чыгып, бүген Пенза шәһәренең мәртәбәле сәхнәсендә чыгыш ясау һәр авыл баласы өчен беренчедән истәлекле булса, икенчедән бик нык җаваплы да бит. Аларның дулкынлануы йөзләренә чыккан. Без волнуемся, без хотим җиңәргә бүген инде конкурста. Без беренче тапкыр гына киләбез бу конкурска әлдә. Без каждый ел йөрибез Пензага. Яхшы мисаллар җиңәбез. Җиңәсең дә җан күтәрелә. Җан күтәрелә. Үзеңә да татар традицияләрен ничек торганнар, ничек биегәннәр, шуларны нитәбез. Флюра барады, анам үзем рәнәм. Каян? Үдән или школда рәнәм. Әйткәнебезчә, быелгы Тургай конкурсы беренче тапкыр төбәкара форматта уза. Якындагы тирә-күрше төбәкләрдән дә килүчеләр бар. Без положениене укыдык, заявканы җибәрдек. Отборочный турларны уздырырга узгач инде безне чакырдылар менә бүгенге чарага, бүгенге гала-концертка. Алга китеп булса да әйтик, Самардан Әлмирә Сәитова Сөембикә җырын башкарып үз номинациясендә Гран-прига лаек булды. Гомумән, Тургай фестивалендә катнашучылар төрле жанрдагы җиде номинациядә чыгыш ясады. Һәр номинациянең үз лауреатлары, дипломатлары һәм үз гран-при иясе булды. Шуңа күрә дә бу бәйгедән бер генә катнашучы да бүләксез китмәде. Пенза өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар.